Никитинаның «Китмә клибы әле күпләрнең хәтерендәдер. Югары тизлектә узышып, картинг буенча җиңү яулаган Римма кыюп кыз буларак истә калды. Ул чыннан да үзеннән ерак җибәрергә яратмый. Pixel Films Production төркеме белән тыгыз иҗатташлык итү бүгенге көндә өр-яңа клип, үзгә клип, бөтенләй дә яңа күзлектән төшерелгән клип барлыкка китерде. Аның сәхнәдә дә, тормышта да бернидән куркып тормавы иҗатта яңа юнәлешләр ачарга мөмкинлек бирә. Караса бу күзләр җырына кызыгып караган башкаручыларның инде клипны тәкъдим иткәч, бөтенләй дә хушлары китәр. Төшерүче төркем дә Римма үзе дә җиң сызганып көнүзен эшләделәр. Кыю, кабатланмас яңа төрле клип берничә көн төшерелде. Тәүге кабат катнашучыларның барысы да Казанның Текә районында урнашкан фатирда очрашты. Бүген беренче көн съемка, караса бу күзләр дигән җырга төшерәбез клипны. Клипта инде безнең булачак Андрей исемле бер улыс егете, минем Брат Питт, мин Анджелина Джоли форматында бүген. Бүгенге съемка инде бераз гына әзрәк квартирада төшереләчәк, иртәгә основной съемка иртәгә булачак. Иртәгәсендә криминал төшерәбез. Я ж так люблюсь. Вот, давай, я трогаю. Сзади просто подкрадываешь? Да. Сзади Нет. подкрадываешь? Или так, хожу сначала, и потом с этой ручкой. Ну, может, да? Тебе нравится? Римма Никитина үзе Миссис Смит образында булса, Мистер Смит роленә бик текә егетне сайлады. Ул үзе дә аны яратып, төшерү мәйданчыгында Брат Питт дип йөртте. Әлеге баһадирыбызның исеме Андрей Волков. Ул исә Римманың беренче клибында гына төшми инде. В клипах я снимаюсь уже, это как бы дебютной, именно в главной роли. До этого я снимался в «Массовке» у Риммы. Вот, мне очень понравилось, с ней очень продуктивно и очень хорошо сниматься. Она всегда помогает, всегда подсказывает в каких-то моментах. Сегодня в образе Брэда Питта. Вот, если вы смотрели фильм «Мистер и миссис Смит», вот сегодня что-то будет такое вот интересное, сюжет примерно такой же, как в этом фильме. Будет, наверное, такой как блокбастер, какой-то боевик, что-то неординарное, не такое, как у всех. Сегодня мы выложимся на 100%. Если окошко прилетает пуля. Сам я по себе творческий человек, я заканчиваю университет культуры и искусств, и как бы всегда хотел бы попробовать себя вот именно в каком-то актерском мастерстве. Вот, и благо Римма меня позвала, и я вот с большой радостью согласился на эту съемку. 60 дом. Сам директор iPhone мне конец Ну, нормально. Мы за здоровый образ жизни, за чай. Клипта кыйбатлы автомобильләр, сугыш кораллары игътибарны җәлеп итә, ләкин аларны читкә куеп, мактанырлык тагын бер үзенчәлек турында телгә алыйк әле. Римма Никитинаның клибында бай бизнесменнар узыша ала торган 7-нче айфоннарда төште. Ты прям рвешь вот так. Ага. Да? Алло, время посмотрел? Да, там. И вот так вот, короче. Там, или даже вот так вот взял там, и все. Если ты разговариваешь. Но опять ты... Не подрываюсь. Но опять... Это ты так вот дернули просто. Не, ну реально же люди на звонок Это вызывают. понятно, но... iPhone 7 есть. Как проходит съемки клипа? Проходит отлично. Подогнали iPhone 7. Марат тут нас вводит в курс дела. Как пользоваться iPhone? MacBook. Рахмат Байрат Ахмедзяновка. Марат, как у тебя фамилия? Гизатуллин. Марат Гизатуллин. Андрей, у тебя фамилия как? Андрей Волков. Вероника, как у тебя фамилия? Вероника Григорьева. Римма Никитина. Гульшат. Синең фамилия Мингазизова. Мен беләм. Там безнең клипның башка персонажларына зур рахмат. Ну, самый айфоннар буенча мощный кеше монда Марат. Менә камераны шул якка борып карагыз аны. Ну, шелковый киемдә. Айфоннар турында бөтен белмәдем. Яркий представитель iPhone. Яркий, нежный представитель. Аккуратный. Да.
Тикшерүү майданчыгында өзүн актер сыйфатында биринчи тапкыр сынаган катнашуучуларыбыз да бар. Алар арасында Big Boy эшмәкәр образында төшкән Марат Гыйззатуллин тәэсирләрен бер сүз белән генә аңлатып та бирә алмады. Сказать честно, когда это происходит первый раз, впечатление колоссальное, эмоции непередаваемые. Чувствовать себя как-то приближенным к столь красивому творчеству очень приятно ощущать на себе. Тем более участвовать, сниматься в съемках у столь очаровательной певицы, как Рима, очень приятно. Дискомфорта не было, но эмоции через край, так как первый раз и хотел, чтобы это было на высшем уровне. Беренче кадрлар затлы киемле, ак күлмәкле образда төшерелсә, икенче көнне исә чыннан да сугыш коралларына да ияләшергә, хәрби мөхитне дә тутырырга туры килде. Матур кичке күлмәкне хәрби формага алыштыру шәхсән Риманың үзенә күбрәк эше икән. Әлеге көнгә чаклы гранатометны күрмәгән булса да, сугыш коралын дөрес тотарга да, атарга да тиз генә өйрәнергә туры килде. Янда әлбәттә дәрәҗәле хәрбиләр саллы киңәшләрен биреп торды. Рима башында ияләшеп бетә алмаса да, соңыннан бөтенләй җаен алды. Упор с гранатомета, наоборот, идет вперед. То есть, чтобы тебя толкнуло, ты ногой держишься. А от стрелкового оружия назад, чтобы отдача назад идет, и ты назад не упал. Назад ее немножко отставь, чуть-чуть, сгибая многовато. Ладно. Гранатомет чыннан да беренче тапкыр тотуым, но миңа бик ошый бу инструмент. Миңа күптән кызыгып йөрим инде. Күптән минем кулга эләксә ярар бу дип тотырга да өйрәндем, атырга да өйрәндем. Бу настоящий гранатомет, җәмәгать. Һәм менә минем бер бәләкәй генә хыялым бүген тормышка ашты. Һәм менә именно шушы клипта тормышка ашу миңа инде бик тә чыннан да бик сөенечле бу. Армиягә барасым килгән, мине алмадылар. Бәләкәй буйлы дип, йөрәгем слабый дип алмадылар. Мәктәп бетергәч мин полициягә барасым, мине алмадылар йөрәк слабый булганга күрә. Шуңа күрә җәше булып киттем инде мин. Хоть клипта булса тотып карыйм дидем. Рима Никитина хәрби булырга хыялланса да, сугышу сәхнәсен төшергәндә шактый гына көрәшү алымнарын беренче кат үзләштерде. Төп героебыз исә Римадан чын-чынлап сугуны таләп итте. Бәлки камера каршында тормышчан килеп чыксынгадыр, ә бәлки бәләкәй генә Риманың бәрүләре алай ук авыртырырлык килеп чыкмасын күздә тотып әйткәндер. Бью-то я, а она вот это... Бьешь ты, да, бьешь ты. Вот, да. Так, больше, наверное, вот так. Тут импровизирует что-то. Да, попробуй. Ну так, поближе, ладно, попробуем. Да, попробуй. Я что-то бью, ты вот этой рукой грубо берешь меня. Так? Не, посмотрим, как удобно. Вот. Сложно? Вот давай блок насчитал. Вот так вот как-то. Захват шеи. Попробуем так тоже. И какой этот, они останутся друг на друга смотреть. Так, как там? Как ты сейчас пытаешься? Ты бьешь, блок ставишь. А этой рукой меня сюда. Плечо ставь. Не-не-не, вот так. Не-не-не, вот так возьми его. Вот так. И вот так надави на него. Андрей да үзен сугыш коралы белән бик иркен тоткан. Көчсез тәти күлмәкләр кигән кыяфәттән бронежилет киеп автомат тотып берникадәр егәрлек сорый. Сейчас мы показываем, как мы деремся. Мы на самом деле деремся. Вот уже целое, что мы как-то так резко не определились. Сейчас надо говорить такие слова. С Римой съемки проходят очень всегда весело, позитивно, потому что она по себе очень опытная, артистичный человек. Я сразу ей сказал, чтобы она реалистично меня била и так далее, чтобы не было такого, как в каком-то индийском фильме, чтобы это все прям было реалистично. Оружие держу не в первый раз, но люди, которые выдали это оружие, то есть научили меня, то есть вот даже как я сейчас держу, то есть это правильная такая походная, легкая походка для спецназовца. Моя улыбка все говорит сама о себе. Мне больше как-то, наверное, льстит именно образ такого, наверное, какого-то смазливого мальчика или парня, который в рубашечке, в галстуке, в каком-то стильном костюме. Сегодня именно в таком образе, но я чувствую себя комфортно, как-то, влился в этот образ. Все это очень интересно.
Автоматлар, гранатомет, руслар әйтмешти әле шәшәкләре генә булган икән. Рима Никитинаға чын очкыч турвалы артына утырып, аның белән идарә итеп, сюжет буенча куып алып китәргә дә туры килә. Як 40 очкычындагы сәхнәне лаешта төшерделәр. Караңгы төшүгә, салкын һәм тар булуга карамастан, режиссер да, оператор да, Рима белән Андрей да эшләрен бар җитдилек белән башкарды. Минеге бүгенге клипның тәэсирләре ишемә сыймый, чыннан да, чөнки минем чыннан да шушындый зур масштаблы клип булыр дип уйламаган идем. Уйлап йөри идем, шундый клип тели идем, һәм менә бүген минем хыялым тормышка ашты. Римма, давай, ты что затормозил? Давай еще раз. Я стормозила, уже забыл, что с тобой. Летим. Летим. Хьюстон, мы падаем. Говори что-нибудь. Летим, все будет хорошо. Какой романтик. Нет, ты говори как-то пожестче. Давай, левее, бери, левее, что-нибудь такое. Ладно? Клипка килгәндә исә инде күбрәк ошады образ, армейский образ бу. Автоматлар белән йөри, минем канда ул. Мин гомумән малайлар белән уйнап үстем. Кызлар булмады безнең урамда. Мин күршедә 3 малай, каршыда 1 малай, авый белән үстем. Шуңа күрә малайлар белән үскәнгә күрә мин күршә уйнамадым, атышлы уйнап үстем. Шуңа күрә ул кызлар миңа бик таныш һәм бик якын. Каннан куркам һәм миңа шуңа күрә полициягә да алмадылар. Мин полициягә керәсем килгән иде бик тә. Полиция алмаш өчен җыршы булдым инде менә. Хоть менә монда кино булса да чыгып йөрик, клипта да булса да хәрби булып йөрдем. Өземдә горурлану хисе бар. Шуннан да бар, мин әле әйтеп бетерә алмыйм ул хисләрне. Клип чыкканнан соң мин аны эшләдем, мин булдыра алдым дип әйтәчәкмен үземә. Үземә әле мин анализ ясап торам. Һәрбер клип төшергәннән соң мин үземә анализ ясыйм. Ничек булган, ничек килеп чыккан һәм һәрбер кимчелекләр өстенә эшләячәкмен. Һәрвакыт үз алдыма куелган максатларыма ирешергә тырышам һәм ирешәм дә диюче Рима Никитина тагын бер максатына иреште. Сәнгатькә бөтенләй дә яңа сулыш булып килеп кергән әлеге клип мөгаен чит илнекеннән дә ким булмаган фильмга бер адымдыр.